Кәрим Тинчурин исемендәге Татар дәүләт драма һәм комедия театры үзенең тарихы, дәрәҗәсе белән мәртәбәле. Алай гына да түгел. Ул беренче чиратта үзенең күренекле артистлары белән данлыклы. Әле бу көннәрдә генә Кәрим Тинчурин театрында Татарстанның халык артисты Әнәс Галиуллинның 75 яшьлек юбилее булып узды. Ярты гасыр гомерен театр сәнгатенә багышлаган Әнәс Галиуллин әле бүген дә Тинчурин театры сәхнәсендә дан тота, күп санлы образлар тудыра. 50 елдан артык иҗат гомерендә театрда берсеннән-берсе истә калырлык образлар тудырган Әнәс Сәгыйдулла улы Галиуллин үз тамашачылары күңеленә ачкыч тапкан, меңләгән йөрәкләрне сөендергән, шатландырган олы сәхнә остасы. Күренекле артистны гомер бәйрәме белән котларга аның якташлары, Мәдәният министрлыгыннан вәкилләр, театрда бергә эшләп иҗат иткән хезмәттәшләре артистлар һәм әлбәттә инде яраткан тамашачылары җыелган иде. Әнәс абый турында бик күп сөйләргә була. Ул бик узак вакыт безнең профком берсенә төзелә булып тора. Аның нинди генә эшләре юк. Барысына да өлгерә. Матур спектакльләрдә катнаша. Яшь җегетләр кебек, 75 яшьегездә дә сезгә дә йөрергә теләк телим. Һәм һәрберебезнең коллективыбызга, коллегаларыбызга шулай узак итеп, матур итеп эшләргә һәм эшләргә генә язсын. Әнәс Галиуллин Әлки районы Чуваш Кичүе авылында 1940 елның 14 декабрендә дөньяга килә. Театрда хезмәт юлын 1962 елдан башлап җибәрә. Табигый талант, эчке интуиция аңа тормышчан образлар иҗат итәргә, тамашачы күңелен яуларга булышкандыр мөгаен. Ул бөтен гомерен театр сәнгатенә багышлаган фидакарь затларыбызның берсе. Һәм һичшиксез, Кәрим Тинчурин исемендәге Татар дәүләт драма һәм комедия театрында Әнәс Галиуллинның үзенең мәртәбәле урыны бар. Беләсезме, минем театрга килүем ул бик тә кызыклы булды. Менә шулай була икән. Без бит төшләргә дә ышанабыз. Үзебезнең теләкләргә дә ышанабыз. Менә мин дә шулай, мин бер вакытны менә шулай булды. Бу 59-нчы ел, әле мин ул вакытта училищега кергән. Шургына менә газеттә шундый бер материал укыдым. Менә Республика күчмә театры китте, аның репертуарында 56-7 әсәр иде, китте Баку якларына гастрольләргә дип. Шуны алдым да, карадым да, мәйтәм, шушылар кебек илләр гезеп жүрсәң иде. Менә бит юрый белсәң, шуннан да ул рас килә икән. Театрда 50 елдан артык эшләү дәверендә Әнәс Галиуллинның рольгә кытлык кичергәне юк. Аңа комик рольләрдә, драма образларында бер үк дәрәҗәдә җиңел бирелә. Әнәс Галиуллинның соңгы еллардагы образларын күз алдымнан үткәрик. Туфан Миннуллинның Нигез ташларында Хәлил, Нәкый Сәмбәтнең Хуҗа Насретдиндә Ахун роле, Кәрим Тинчуринның Сүнгән йолдызларда Саттар, күп кенә телевизион спектакльләрдә уйнаган рольләр. Әлбәттә, бу исемлекне әле бик озак дәвам итеп булыр иде. Аның һәрбер уйнаган роле актерның иҗат биографиясын байыткан образлар. Әнәс белән бер үк чорда иҗат юлыбыз башланды дип әйтергә була. Ул 64-нче елда, мин 65-нче елда. Ул күчмә театрда, ул вакытта мин Мидәлә театрында идем. Без шул дәвердән бирле без бер-беребезне беләбез. Ул бик таләпчән. Аның белән разведкага барырга була. Курыкмыйча, аяк терәп. Бик таләпчән. Ул үзенең образларына, үзенең ниләренә бик таләпчән. Әйтәм, чиста, плотный, чиста, һәр нәрсә чиста булсын аның белән. Ул шулай ук партнерлыгы шуны тиреп иде. Без Әнәс белән 63-нче елдан бирле бергә пычрак юлларны ярап, салкын бураннарны үтеп, ат шаналарында, трактор шаналарында, Беларус шаналарында утырып, авылдан авылга кунып, халыкка хезмәт итеп жүрдек. Аны әйтә торганнар элек, сезгә һәйкәл куярлары әле дип инде. Менә шулай аның белән без менә бүгенге көнгә кадәр гастрольләрдә,
Үзебезнең бинабыз бар инде хәзер. Но әмәлекән бар, без авылларны ташлаганыбыз юк. Бөтен авылда булмасак та инде сирәк барабыз, әмәлекән үзебезнең яраткан тамашачыларыбызны ташлаганыбыз юк. Адәм баласына бу дөньяда исәнлек кирәк, саулык кирәк, артистларга да шулай ук. Әнә сезләргә исәнлек, саулык, сәламәтлек телим. Якташыма инде бергәләп тагын да эшләргә насыйплар итсен. Күренекле артист театр сәхнәсендә тормыш дөрестлеген төгәл сиземләүче образлар иҗат итте. Тамашачылар аны һәр вакыт яратып каршы алалар. Әнәс Галиуллин иҗат иткән образларның тирән хисләр һәм халыкчанлык белән аерылып торуы аның турында татар сәхнәсенең иң талантлы артисты дип әйтергә нигез бирә. Театрда 54 ел içinde бик күп спектакльләр уйналды. Бик күп режиссерлар белән эшләнелде. Алга таба эшләү ничә кирәк булыр? Анысы бит ул сәламәтлектән тора. Менә йөрәк нәрсә дияр, әнә сабый әле син эшли аласың дисә, миңа йөрәк абый дип әле эшләп булыр. Әгәр дә инде авыр икән, кем белә, бәлки театрны калдырырга да туры килер. Бусы сәламәтлектән тора.